Ишенсіз оқушылар, қысқаша тапқырлау формулалары белән танышуна дәвам итәбез. Бүген без тагын бер формула белән танышырбыз. Моның өчен А һәм Бның аермасын А һәм Бның суммасына тапкырлыйбыз. Әлеге аңлатмаларны тапкырлау өчен күп буыннарны тапкырлау кагыйдәсен кулланабыз. А белән аның тапкыр чыгышы А квадрат, А белән Бның тапкыр чыгышы плюс АБ, минус Б белән аның тапкыр чыгышы минус АБ, минус Б белән Бның тапкыр чыгышы минус Б квадрат. А булар бетерешәләр. А квадрат минус Б квадрат. Димәк, ике буынның аермасы, аларның суммасы белән тапкыр чыгышы бу аңлатмаларның квадратлар аермасына тигез. Әлеге бердәйлек теләсә нинди ике аңлатманың аермасын аларның суммасына кыскача тапкырларга мөмкинлек бирә. Табылган тигезлекнең уң һәм сул кисәкләренең урыннарын алыштырып, без яңа кыскача тапкырлау формуласына киләбез. Димәк, А квадрат минус Б квадрат А һәм Б аермасы белән А һәм Б суммасының тапкыр чыгышына тигез. Әлеге формула квадратлар аермасы дип атала. Аны теләсә нинди ике буынның квадратлар аермасын тапкырлаучыларга таркатканда кулланалар. Әлеге формулаларны куллануга мисаллар китерик. Димәк, 2х квадратыннан алабыз 2-ның квадраты. Тигез була 4х квадрат минус 4. Алдагы мисалны карыйбыз. Игътибар итәбез аермага 25 минус z-ның квадраты. Шуңа күрә әлеге аңлатманың рәвешен үзгәртәбез. 25 плюс z квадрат 25 минус z квадрат. Димәк, 25-ның квадраты минус z квадратның квадраты. 25-ның квадраты ул 625. Дәрәҗәне дәрәҗәгә күтәргәндә дәрәҗә күрсәткечләре тапкырлана. Димәк, z-ның 4-нче дәрәҗәсе. Әлеге аңлатманы формулага китерү өчен n минус m аңлатмасының кушылышларының урыннарын алыштырабыз. Димәк, минус m плюс m. Димәк, минус m-ның квадраты минус n-ның квадраты. Бу бирә m квадрат минус n квадрат. Әлеге аңлатманы тапкырлаучыларга таркатыр өчен квадратлар аермасы формуласын кулланабыз. Димәк, x квадрат 81 ул 9-ның квадраты. Формуланы кулланып, x минус 9, x плюс 9 тигезлеген табабыз. Әлеге аңлатманы тапкырлаучыларга таркату өчен шулай ук квадратлар аермасы формуласына китерәбез. Димәк, r квадрат минус 625. r квадрат 625 ул 25-ның квадраты. r минус 25 r плюс 25. Хәзер әлеге формуланы кулланып тигезләмәләр чишик. Моның өчен тигезләмәнең сул ягын тапкырлаучыларга таркатабыз. x квадрат минус 3 квадрат тигез 0. Квадратлар аермасы формуласын кулланып тапкырлаучыларга таркатабыз. x минус 3 x плюс 3 тигез була 0. Әлеге тапкыр чыгыш 0-га тигез булсын өчен тапкырлаучыларның кайсыда булса 0-га тигез булырга тиеш. Димәк, x минус 3 0-га тигез яки икенче тапкырлаучы x плюс 3 0-га тигез булырга тиеш. Моннан тигезләмәнең тамыры 3-ка тигез яки минус 3-ка тигез икәнлеге килеп чыга. Бүгенге дәрестә без кыскача тапкырлауның тагын бер формуласы белән таныштык. Әлегә теория өлеш тамам, практик өлештә мин сезне көтеп калам.